Hayırlı kın Татарстан, hayırlı yaz irtesi bilen sizne kadirli tamашaçılar. Туры эфирда sizne сәламлеймен Айзиля Батырханова. Тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне тели. Бүген 16 март, пәнишәмбе. Бүген 16 март көнне төсле карандашлар көнен билгеләп үтәләр. Менә шундый гадәти булмаган бәйрәм. Күптәннән кулланылса да төсле карандашларны бары тик 20нче гасыр башында гына рәссамнар өчен яраклы итеп җитештерә башлыйлар. Соңгы елларда төсле карандашларны арт-терапия һәм психологик тернәкләндерүдә актив кулланалар. Һәм әлбәттә инде төсле карандашлар балаларның яраткан дусты. Шулай ук 16 март Россиядә куркынычсызлык органнары хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Алар илнең милли мәнфәгатьләрен саклауга, конституцион төзелешенең какшамаслыгын тәэмин итүгә, җәмгыятьтә тотрыклылыкны саклауга лаеклы өлеш кертә. 1961 ел. Бер төркем яшьләр Мәскәүнең данлыклы Щепкин исемендәге югары театр училищесын тәмамлап, Камал театрына эшкә кайта. Алар арасында Чүпрәле районы Кече Чынлы авылының гап-гади бер егете Ринат Тажетдинов та була. Данлыклы гаскәр Камал театрында эшли башлаган вакыттан алып, һаман аның исеме, иҗади җимешләре халык күңелендә һәм театр тарихының сәхнә биеклегендә кала бирә. Камал театры сәхнәсендә Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Ринат Тажетдиновның 85 яшьлек юбилей кичәсе узды. Зал тутырып килгән тамашачы бүген дә әлеге кичәдә алган хисләр белән тәэсирләнә. Иҗат кичәсенең иң матур мизгелләре һәм Ринат аганың сәхнәдәшләреннән иң җылы һәм якты истәлекләр алдагы минутларда. Мин бүген бу изопны түгел, аның уйнаган актерны, егетнең дә егетен, кара кашлы, кайнар карашлы, ут йөрәкле, гайрәтле, беләкле, шиксез темпераментлы Ринат Тажетдиновны күрергә телим. Камал театры сәхнәсенең пәрдәләре ачылу белән тамашачы Греция олихәләрен күрде. Бу минутларда өлкән буын Ринат Тажетдиновның беренче рольләренең берсе татар театры тарихында калган Кол спектаклен искә төшерде. Инде минем күтәрелеп карарга хакым юк, Клея. Миңа кара. Карама син миңа. Түбәнсенмә, мин гариб, мин шыксыз, мин килбәтсез. Мин сиңа буйрам, ямсыз кеше. Миңа кара. Минем күзләремә матур булып күренгәнеңне аңламыйсыңмы син? Моннан кала 3 аршын җир, кара чикмән, сүнгән йолдызлар, Ләфрүзгә 4 кияү спектакльләрен яңарттылар. Сәхнәгә Наилә Гәрәева белән Ринат абый үзе чыккач, тамашачы аяк үрә басып алкышлады. Бу театральный ирің инде бу синең, Ринат дип, шулай дип шаяртып та әйтәләр, чөнки чыннан да шундый күп уйнадым инде аның яраткан кызы булып, аның яраткан хатыны булып, һәм дә соңгы вакытта хәтта аның карчыгы булып та икәүләп уйнады ул минем картым, мин аның карчыгын. Менә шундый бәхеткә ирештем инде мин бу театрда, чөнки чыннан да Ринат бик әйбәт, бик көчле артист, бик көчле партнер, аның белән сәхнәдә уйнау. Шундый рәхәт. Щепкин исемендәге югары театр училищесында укыган елларында ук Ринат Тажетдиновның остазы Гладков аңа шәп табыш дип югары бәя бирә. Аның Камал театрында уйнаган тәүге роле Аяз Гыйләҗевнең Көзге ачы җилләрдә спектаклендә Хәнҗәр була. Спектакль зур уңыш белән, аншлаг белән бара. Саны китсәң, Ринат ага тамашачысына 100дән артык роль бүләк итә. Нормально. Не, миңа акча кирәк булды. Нигә? Әле синнән дә алган иемни? Нигәләни синнән дә сорыйм. Таксига кирәк ди бит ул. Сәңә ни, яхшысы булмагач утырмасын таксига.
Сың менә минем иллегә җитеп тә таксига утырганым юк. Менә агач аякларым белән дә. Видишь ли, Инсаф абый, булай ул. Эшкә кердеңме? Соң менә эш эзләп йөрим бит инде. Таба алмыйсыңмы ни? Казан, хәтле Казанда сиңа яраулы эш юкмы ни? Сиң анда урамга чыксаң, любой пичмакка язып куйган. 1000 җиргә кирәк кеше. Аз түлиләр. Тик йөргән өчен күп түлиләр. Сиң болай бер урыннан икенче урынга күчеп йөрсәң, сиңа берәү дә күп түләмәс. Чиккенә булмасын, тавышында инде менә шул чаклы өйрәнелгән тавышында туйдырмады сине безне. Шуннан әйтәм, менә Ринат тавышы бу дип, әллә каян ишетеп тә алабыз, күңелләр күтәрелеп китә. Менә шундый шәхеснең булуы үзе бер дөресен әйткәндә Башагында уйлыйсың, менә шушындый кешеләр белән яшибез, ышанып бетермәслек. Дөресен әйткәндә вакыйга. Рәхмәт халкыбызга шулай хезмәт иткәнең өчен. Ринат Таҗетдинов үзенең кудрәтле сәләте белән риваять һәм чынбарлыкны, куәтен бер ноктага туплау, кеше халәтенең сокландыргыч рәвешен оста итеп тасвирлавы белән дә бик кадерле безгә. Хөрмәт итәм дигән сүз генә аз. Мин бик кеше буларак яратам, хөрмәт итәм һәм бик якын күрәм. Чөнки аның артист икәнлеген нинди икәнлеген бөтен халыкта белә. Аны күрделәр 60 елдан артык аның уйнавы белән сокландылар. Ә менә ул бит әле тагы кеше буларак искитмәле, сирәк эшли торган шәхес. Ул итагатьле, ул әдәпле, ул тәртипле. Мин аны 60 ел элек 60 елдан күбрәк белгән булса да, минем бер мәртәбә дә кем беләндер сүзгә кергәнен, кемгәдер авыр сүз әйткәнен, кемнедер җәберләгәнен хәтерләмим. Ул һәр вакыт кешеләргә бик якын булды, уңай карады һәм бик итагатьле булды. Шунысы белән ул минем өчен бик якын. Ринат ай белән беренче тапкыр мин студент чакта, шәкерт вакытында очраштым. Идегәй спектакленә миңа аны артистлар телендә срочный ввод дип әйтәләр инде. Гаскәр башлыгын уйнарга туры килде. Сәхнә артында Марсель абый ишемә китереп сукты да, менә Ринат абыең белән әйдә уйнап күрсәт әле халыкка диде. Чынлап та без Ринат абый белән шунда сәхнәдә очрашканнан соң, аның Идегәй бит инде ул герой, үзе өчен генә уйнап җирмәгәнен, ә менә ул минем килеп чыккан теге сары томшыклы балага ярдәм итәргә теләгәнен. Аның хәтта минем арттан сүзләрем, мин үземнең сүземне үзем сөйлим, ул авызы белән минем әйтә торган сүзләрне үзе кабатлап торып шулай ярдәм иткәнлеген күреп шаккаттым. Һәм аның менә шул үзенә күрә генә үҗәтлеге, үзе өчен түгел, менә кешенеке әйбәт чыксын дигән мишәр үҗәтлеге миңа да ниндидер зур плюс булды. Мин аны үземә дә кабул итеп алырга тырыштым. Мин әле 78 елда килгәч, диплом алып, училищены бетереп монда килгәч, гөрләп бара торган Диләфрүзгә 4 кияүгә Ринат абый мине үз урынына Җәмилгә кертеп җибәрде. Ул рольне дәфтәргә үзе язган. Ринат абыйның аның почеркысы бик матур. Мин аны хәзер дә саклыйм һәм һәр вакыт әйтеп киләм. Инде мин училищены тәмамлап килдем. Бер җырлы спектакльдә уйный идем инде. Талак дигән спектакльдә һәм дә менә тагы җырлы спектакльгә Диләфрүзгә 4 кияүгә Ринат абый кертеп җибәрде мине. Мин аңа шул кадәр рәхмәтле. Эшләү дәврендә Ринат абый ул киңәш табышларына әйтә үзе. Ул бит инде нинди рольләр генә уйнамаган, ул геройларны да, башкаларын да бөтенесен Ринат абый ул әйдәп баручы артистыбыз. Шуңа күрә мин аннарга исәнлек, саулык телим. Юбилейлары соңгысы булмасын, тагы шулай матур юбилейларны уздырырга насыйп булсын. Ринат Таҗетдинов кебек шәхесләр Аллаһ биргән кодрәткә ия кешеләр. Милли театрыбыз сәнгатенең данын да әнә шундый олуг шәхесләр күтәрә дә инде. Халыкның күңелен күрү, аны яшәргә омтылдыру, ул дигән ишетеп әйтәләр, бер кайчанда күңел өчмәсен, күңелләрен күтәрү, халыкка дөресен әйткәндә хезмәт итү, бу минем эшем иде. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп, тур эфирда тапшыруыбызны дәвам итәбез. Һәм студиябыз кунагы белән дә танышыр вакыт җитте. Бүгенге көндә ул татар эстрадасында иң популяр артистлар рәтендә. Җырлары хисле, елата да, елмайта да, биетә дә. Сүзебез Марат Яруллин турында. Марат, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле Әзилә, хәерле Татарстан, барчагызга да сәлам. Син данлы Рәшит Вахаповның туган ягыннан дип әйтегенде, туган авылыннан Актуктан. Нижгар егете, Нижгар мишәре. Әйтәләр бит әле менә суыннан килә дип. Чынлап та татар җыр сәнгатенә килүең дә синең очраклы булмагандыр.
Шулай. Шулай. Мин чынлап та Актуг исемле авылыннан, Нижгар өлкәсе, Кызыл Октябрь районы, Рәшит Багаповның туган авылы. Шул Актуг дигән авылда туып үстем. 16 яшына тиктем яшәдем шул авылда. 17 яшьләрендә күчендем Мәскәүгә. Бүгенге көндә Казанда яшим. 12 ел Мәскәүдә яшәдем. Искиткеч. Белүемчә, Мәскәүдә син актерлык осталыкларында бетергәнсең, әйеме? Мин теге профессия буенча актер театры и кино. Беренчедән 6 ел укып уку йортларын тәмамладым. Бүгенге көндә теге ничектер Барбер дә җыр сәнгате якынрак булды сиңа димәк, әйеме? Чөнки теге бәләкәй вакыттан ук инде безнең гаилә инде шундый иҗат белән бәйләнгән. Ул безнең әтидән, бабайдан килә инде. Шуңа күрә кечерәк вакыттан ук инде мин җырга, моңга һаман да теге шул баян тавышы, җыр тавышы җырлап үстем инде. Искиткеч. Чынлап та, Марат, соңгы вакытта син кайсы концертка килмә? Син кайсы бәйрәмгә килмә? Шулай ук син үзең булмасаң да синең җырларың яңгырап тора. Әйтергә кирәк, йолдызлы сәгатең сукты. Популярлыкның сыры нәрсәдә дип уйлыйсың? Минем уйламыйча, ул үзеңнең әйтик хезмәтеңне ярату, һөнәреңне күп кенә үзеңнең өстеңдә эшләү һәм инде иҗат иң беренчедән ул матур җырлар. Матур җырлар дип уйлыйм. Бүгенге көндә кем сиңа җырлар яза? Төрле авторлар белән без эшлибез. Аларның берсе хәзерге көнне мин ул җегет белән теге әлеге көнне бик дуста. Ул миңа соңгы җырлар аныкылар, теге кайсыларын сез ишетәсез, ул Сагынырсың дигән җыр, Агыдел буйлары, Шымыр чәчкәләре, ул Айнур Сабирҗанов. Бик талантлы, бик дәртле җегет. Шулай ук Алия Ганиева, Парым син, шулай ук Илмира Нагимованың да җырлары бар, Минем сырым дигән соңгы бию. Төрле авторлар белән, Гүзәлия, бүтән композиторлар, авторлар. Әйе, дөресен генә әйтергә кирәк, иҗат. Музыка инде язучылар иң беренчедән. Әйе, иҗат бит ул гел эзләнү. Син һич тә туктарга тиеш түгел. Әгәр дә син бу безнең направлениедә беркайчан. Әйе, юнәлешкә кергәнсең икән, мин беләм, син үз өстеңдә чынлап та бик ныклап эшлисең. Яңа материаллар туплыйсың. Гомумән алганда хәзерге вакытта иҗатыңда нинди яңалыклар? Иҗатта хәзерге көнне бик күп җырлар языла. Хәзер минем гастрольный тур тәмамлана. Март айында без Татарстан буйлап гастрольләребезне җырып бетерәбез. Һәм апрельдә тагы берәр концерт. Һәм безнең якынлашып килә минем Алла бирсә туган көнем быел. Менә бит. Теге круглый дата дисәң дә ярый. Шуңа күрә зур басым булачак шул юбилейный концертларга. Безнең 29 май Уфа яшьләр сарае, 30 май безнең Яршаллы, Сары Садыкова исемендәге залында булачак. Һәм 31 май безнең Казан пирамида. Шул концертларга бик зур басым ясала, чөнки теге тамашачыларны көтәсез син, әйеме? Тамашачыларны көтеп каламын, әлбәттә. Дуслар да булачак, иҗатташ дуслар да бик булачак, күп җырлар һәм күп яңа җырлар булачак. Чөнки май айында Алла бирсә, теге өлгертеп җитсәм, яңа альбом булачак. Бик яхшы. Сине яшьләр ярата. Сине башка милләт вәкилләре ярата дип әйтергә була, һәм бер яктан син аларга бит чынлап та менә үрнәк булырга тиеш. Менә бу җаваплылыкны син үзеңдә тоясыңмы? Чынлап та минем теге иң беренчедән тамашачы. Мен хәзер бераз аңлатып китәм, чөнки яшьләр булгач та әйме, алар бит инде сиңа карыйлар, синең кебек булырга тырышалар. Әйе, үрнәк. Әйе, шулайдыр инде безнең минем инде иң беренчедән тыңлаучыларым, теге тамашачыларым ул молодежь, яшь кызлар, җегетләр. Шуңа күрә минем уйламыйча аларга дөрес направление бирәсе бар. Әйтик, теге минем өчен бик әйтик зур шундый шатланып карыйм, кайчан концертларда яшь кызлар, егетләр, анда теге әле мәктәптә укучылар минем җырларны җырлыйлар. Шуңа күрә
шулай булгач, Алла берсе, мәдәният саклана, татар теле саклана, ул зур бәхет. Балалар килә, теге кечерәк, теге 4-5 яшендә, ул инде дөресен әйткәндә, теге кайчан карыйсың, ну, бәхетең тулып китә. Әгә менә бу татар теле саклана дигән фикерең бик дөрес, чынлап та менә безнең җырларыбыз ул үтәргеч бит инде. Шулай. Татар җырлары булганда, әлбәттә, телебез дә саклана дигән сүз. Әйе, менә без инде әйттек, яшьләр сиңа карый дип, ә син үзең кемнәргә карыйсың? Минем әйтәсем килми кумирлар дип инде, ләкин барыбер бит инде иҗатта эзләнү булгачтан, син бит инде каядыр, бәлки чит ил музыкасын тыңлыйсыңдыр. Чит ил музыкасын да тыңлыйм, мин төрле музыканы тыңлыйм, чөнки теге һәрвакытта да син теге әйтик эзлисең в поисках. Ну, кечерәк вакытта инде без барыбыз да үстек, Салават абыйның җырларында, шулай ук Рәшит Вагаповның да җырларын тыңлый идек, Хайдар Бигичевның да. Бүгінгі көнне теге чит илләрне дә тыңлыйсың, русчада, татарчада, төрле әйтә алмыйм, минем теге кумирым бар дип. Но һаман да мин теге карарга тырышам, нәрсә яңалык, нинди артистлар, алар барысы да кызык минем өчен. Искиткеч. Менә чынлап та кешенең көне аның кәефеннән бик нык тора, шуңа күрә менә синең бүген иртәң безнең белән башланды, әйеме? Иртә бик әйбәт башланды, җыйкы гына туймады. Менә синең ниндидер көнгә берәр девизың бармы? Көнгә Тормышка дип әйтмим, чөнки алар үзгәреп торырга мөмкиннәр. Ә менә бүген син тамашачыларыбызга нәрсә теләр идең? Көнне бит теге ничек әйтергә, ничек башлыйсың, теге үзең установка бирәсең бит. Шуңа күрә иртән әйтә алмыйм, чөнки минем иртән 11-дән соң гына башлана. Көне буена совет. Димәк, син безнең ябалак булып чыгасың бит, әйеме? Мин әйтик, кичәләрне концерттан килдем, кайттым. Һәм иртән 4-тә генә ничектер шулай туры килде, теге җырладым, теге 3-4 сәгать хәзер менә бүген. Ләкин барыбер син бүген яхшы кәефтә һәм инде тамашачыларыбызны. Чөнки ул үзеңнән тора, нинди теге настроение бирәсең, шулай синең көнең үтә дә. Шуңа күрә һәр вакытта да теге әйбәт кәефтә булырга кирәк, начар уйларны кирәк. Бик дөрес фикерләр, Марат, бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Бүгенгә шулар иде, без сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.